Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد Һичшиксез барча мактау хәмед һәм сәнә хәмед һәм сәнәгә галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы вә тәрбиячесе, патшасы Аллаһ кына лаеклы. Шәһадәт китерәм Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы иләһ юк һәм Мухаммад Абдуллаһ улы аның соңгы илчесе вә пәйгамбәре. Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааляның сыйфатлары камил. Вә Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля барча нәрсәгә кодрәтле, бөтен нәрсәне ишетә, бөтен нәрсәне күреп тора, бөтен нәрсәне белеп тора. Үзе турында Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Валлаһу бикулли шәйин алим." Аллаһ бөтен нәрсәне белә. Күллү шәй, бөтен нәрсәне белә дип әйтә Аллаһ Тәгалә Коръәндә. Ягъни аның белмәгән нәрсәсе юк. Я'ламу сирракум ва җаһракум ул сезнең яшерен рәвештә эшләгән гамәлләрегезне, эшләрегезне вә шулай ук ачыктан ачык эш кылган гамәлләрегезне барсын да белә ди. Валлаху алимум бидатис судур. Ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә әйтә, сезнең күңелләрегездә, калебләрегездә булган хисләрне, уйларны, фикерләрне дә, аларны да Аллаһ Тәгалә белә ди. Ягъни Аллаһ Раббыбызның гыйлеме тирән вә чиксез. Аның белмәгән нәрсәсе юк. Үз коллары, үз мәхлуклары, галәмнең тормышы хакында Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белә. Һәм ничек белмәсен, ул бит аларны бар кылды. Әлә я'ләму ман халака дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Ничек инде бар кылучы зат белмәсен дип әйтә. Һичшиксез белә бөтен нәрсәне. Вә Аллаһ Раббыбызның сыйфатлары тирән гыйлем белән генә чикләнми. Аллаһ Раббыбыз гыйлеме белән беррәттән ул хикмәт иясе. Валлаһу алимун хаким дип әйтә. Аллаһ бөтен нәрсәне белүче, хикмәт белән хөкем итүче зат ди. Ягъни Аллаһ Раббыбыз субханаһу ва тааля шушы гыйлемен, белемен ул хикмәт белән урынлы итеп куллана вә идарә итә бу галәмдә шушы хикмәтенә вә гыйлеменә нигезләнеп. Вә шулай ук хикмәте вә гыйлеме белән Аллаһ Раббыбыз үз колларына иңдерде Коръән китабын, дин вә шәригать законнары. Анда нәрсәдер ярамый, яисә киресенчә нәрсәдер эшләргә кирәк. Болар барысы да Аллаһ Тәгаләнең гыйлеменә нигезләнгән вә хикмәтенә. Димәк, алар юкка гына түгел. Аллаһ Тәгалә белеп аларны тыйды, яисә белеп аны эшләргә кушты. Вә шушы изге Коръәндә Аллаһ Раббыбыз шушы гыйлемгә кайтышлый бер кагыйдә безгә, бер хакыйкатьне аңлата вә әйтә. Вә аса ан такраһу шәй'ән вә һуә хайрул ләкум. Вә аса ан тухиббу шәй'ән вә һуә шаррул ләкум. Валлаһу я'ләму вә антум ла та'ламун ди. Шулай булырга мөмкин, нәрсәнедер сез яратасыз, ул сезгә ошый, аны сез телисез, ләкин ахыр чиктә ул сезгә зыянга булып чыга, ди. Һәм шулай булырга мөмкин, нәрсәнедер сез яратмыйсыз, ошатмыйсыз, аны теләмисез, ләкин ахыр чиктә ул сезгә хәерлегә һәм файдага килеп чыга, ди. Аллаһ белә, сез белмисез. Бу аят, җәмәгать, хакыйкатьтә динебезнең нигезе, гакыйда һәм таухид. Аллаһ Тәгаләгә ышану, аңа гыйбадәт кылу, аңа буйсыну нинди рәвештә вә дәрәҗәдә булырга тиеш икәнлеген Аллаһ Тәгалә шушы аят эчтәлегенә салды. Нәрсә дип әйтә Аллаһ Раббыбыз? Нәрсәнедер сез яратасыз, телисез, уйлыйсыз, менә бу нәрсә миңа хәерлегә, мин моңа ирешсәм, моны эшләсәм, моны булдырсам, инде бәхетле булырмын һәм хәерле тормышта яшәрмен дип уйлыйсыз. Ләкин килеп чыга киресе, ул сезгә зыянга булып чыга. Һәм киресенчә нәрсәнедер яратмыйсыз, теләмисез, Аны уйлыйсыз, ул миңа зыянга дип, ул миңа бары тик кайгы-хәсрәт китерер дип уйлыйсыз, ә ахыр чиктә килеп чыга, менә бит ул бәхет кайда булган икән. Аллаһ Тәгалә ахырда әйтә, белмисез сез кайсысы сезгә хәерле икәнлеген. Ә Аллаһ белә. Хакыйкатьтә адәм баласы, кеше, аның акылы зәгыйф. Без бүгенге тормышны гына беләбез, киләчәкне, иртәгә нәрсә булачагын, нәрсә көтәчәген, ә инде ахирәт тормышы турында сүз дә әйтәсе юк, без белмибез. Һәм шуңа да адәм баласы күп очракта хаталанып, менә бүгенге булган тормышка таянып, үзенең зәгыйфь акылына ышанып, ниндидер карар чыгара, ниндидер гамәл эшли. Вә шуның белән кайгы-хәсрәткә чума. Әмма дә ләкин Аллаһ Раббыбыз субханаху ва тааля безгә күп мисаллар китерә Коръәндә. Пәйгамбәрләрнең тарихына карасак, Муса алейхиссәламны туу белән суга агызып җибәрәләр, көймәгә куеп. Юсуф алейхиссәламны яшь чакта абзый абыйлары кое төбенә ташлыйлар. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлламнең тормышын карасак, анда күпме аңа корбанга корбан китерәсе була. Яраткан сөекле Мәккә шәһәреннән күченеп китергә мәҗбүр була Мәдинә шәһәренә. Ягъни карасак аларның тормышына ниндидер гамәл аның башы бер дә рәхәт түгел. Кемнең үзенең яшәгән рәхәт урыннан күченеп китәсе килсен икенче урынга, яисә бәләкәй чактан коега төшәсе килсен. Башы рәхәт түгел. Кеше аны теләми, ул авыр. Беребез дә аны теләми, ләкин ахыры никадәр файдалы булып чыга ошбу кешеләргә. Инде пәйгамбәребезнең яшәгән вакытында да саллаллаһу алейхи вәсәлләм сәхабәләргә дә еш кына шундый мисаллар килеп чыга. Бер вакыт Фатима ибн Кайс бинт Кайс исемле бер хатын инде ире вафат булганнан соң пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи вәсәлләм киңәш сорап килә. Кемгә кияүгә чыгарга? Чөнки аның янына киләләр данлыклы кешеләр, алар арасында Муавия ибн Аби Суфьян шундый Мәккәдә танылган дәрәҗәле кешеләр киләләр дә аның кулын сорап киләләр. Ә бу хатын, карагыз, пәйгамбәребез янына килә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Сорый, кемгә кияүгә чыгыйм ди? Менә алар арасыннан. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әйтә, аларның арасыннан берсен әйтә, менә Усама ибн Зәйд кара тәнле сәхабә. Шуңа кияүгә чык ди. Аның дәрәҗәсе дә юк. Әйе, ул кол булган колның улы. Менә кияүгә чык ди шуңа. Аптырый Фатима. Юк ди, чыкмыйм миңа кияүгә. Ничек инде чыгыйм? Мин шундый дәрәҗәле, данлыклы хатын ди. И китеп бара. Тагын күпмедер вакыттан соң килә киңәш сорап. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм инде фикерен үзгәртер, икенче кешене бәлки әйтер дип, юк, тагын әйтә, шушы Усамага кияүгә чык ди. Һәм Фатима кияүгә чыга Усама. Һәм шуннан соң аның сүзләре китерелә. Бу ди никахлашу миңа шул кадәр бәхет китерде. Шул кадәр рәхәт тормышта яшәдем ди мин шушы Усама ибн Зәйд исемле сәхабә белән ди. Яисә Умму Сәләмә радияллаһу анһа. Умму Сәләмә беренче дингә кергән хатыннардан була. Аның ире шулай ук Әбу Сәләмә дингә беренче кергәннәрдән. Алар бергәләп аның белән һиҗрәт кылалар Хәбәшә җирләренә, дин юлында бергә яшиләр һәм Аллаһның тәкъдире белән ире үлеп китә. Умму Сәләмә әйтә, мин белә идем, ди, үлгәннән соң дога кылырга кирәк икәнлеген. Ягъни ниндидер кайгы төшсә, дога кылырга кирәк. Нәрсә дип? Без барыбыз да Аллаһныкы һәм Аллаһка кайтачакбыз. Әй Раббым Аллаһ, миңа шушы кайгы хәсрәт сәбәпле әҗер савабын бир һәм хәерлерәге белән алыштыр дип әйт. Мин шушы догаларны әйтәм дә ди үземне уйлыйм. Кем инде яхшырак булырга мөмкин минем иремнән Әбу Сәләмәдән ди. Һәм нәрсә булып чыга? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм галәмнәрдә иң сөекле, иң олуг Аллаһның колы өйләнә шушы хатынга. Ул үзе үз акылы белән уйлый, ничек инде кем инде хәерләргә хәерлерәк булырга мөмкин? Яисә Фатыйма бинт Кайс шулай уйлый, ничек инде шушы кол белән мин бәхетле булыйм ди. Кол булып, электән кол булып яшәгән кара тәнле кеше белән ничек бәхетле тормыш яшим инде мин ди. Ләкин ахыры ничек булып чыга? Ягъни җәмәгать, без барыбыз да хәерлесен телибез. Инде еш кына сөйлибез, хәерлегә булсын инде дип әйтәбез. Әгәр дә аны телибез икән, ничек соң аңа ирешергә? Ничек хәерлесен булдырырга? Моңа җавап бик гади. Тормышны Аллаһ куйган кысаларга, рамкаларга туры китереп, шуннан чиктән чыкмыйча, Аллаһ кушканча яшәп, гамәлләребезне алып барырга кирәк. Ул вакытта Аллаһ Тәгалә хәерлесен бирер иншалла. Үзебезнең уйлауларыбызга таянып түгел, үзебезнең фикерләребезгә таянып түгел, теләк хисләребезгә таянып түгел, ә дин буенча Аллаһ Тәгалә ничек кушты, шулай яшәргә. Ачыктан ачык мисаллар җәмәгать бүгенге көндә, мәсәлән, яшь пар. Өйләнештеләр. Әйе, менә инде укулары бетте, эшкә керделәр. Бик зур җитди мәсьәлә. Кайда яшәргә? Кайда яшәргә? Инде гомер буе квартир снимать итеп яшәп булмастыр бит. Кара әле ничек банкта нинди мөмкинчелекләр бар. Ипотекага әйдә керәбез. Бәлки туганнары да этәрәләр. Җитте инде сезгә болай яшәргә, барыгыз квартира алыгыз ди. Ипотекага барыгыз, керегез ипотекага, квартирлы булырсыз, үзегезнең торагыгыз булыр, бәхетле булырсыз. Ә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сезгә риба харам, тыелган дип әйтә. Сезгә мондый мөгамәләгә керү бөтенләй тыела. Якын да килмәгез анда. Ләкин кеше уйлый, менә шушы нәтиҗәгә ирешсәм, квартирам булса, үземнең яшәр урыным булса, үземнеке, мин инде бәхетле, хәерле тормышта яшәрмен дип уйлый. Хәтта шушы нәтиҗәгә ирешер өчен ул Аллаһ Тәгаләнең куйган чикләреннән чыгарга әзер. Болай җәмәгать берничек тә хәерлеге тормышка ирешеп булмый. Аллаһ Тәгалә әйтте икән, якын килмәгез риба процентка. Димәк, анда бер кайчан да хәерлерек, бер кайчан да яхшы тормыш булмаячак анда. Шуны аңларга кирәк. Яисә квартир гына түгел, кемдер үзенең сәүдәсен арттырырга тели. Әй бит, бәләкәй генә бизнесы бар, әйдә арттырыйм әле, каян акча алырга? Банкка кредит барып аларга риза. Башкача булмый бит ди. Каян акча алыйм? Ә кем сиңа әйтте, синең менә шушы бизнесың үсеп киткәч, акчаң артса, син бәхетле һәм хәерле тормышка ирешәчәксең дип? Кем әйтте сиңа? Юк андый сиңа. Беркем дә бер сүз әйтмәде. Аллаһ Тәгалә сиңа тыйды, менә мин кушканча яшәсәң, ул вакытта бәхетле булырсың. Машина булсынмы ул, бизнес булсынмы, яисә кемдер яхшы акча түли торган урында эшли. Булсын ул банк, мәсәлән, тыелган урын. Яисә инде кибеттә, кайда хәмер саталар, тыелган ризыклар саталар. Һәм дингә килә бу кеше. Ислам диненә баса. Аллаһ Тәгалә гыйбадәткә һәм шул вакытта менә сынала кешенең дине. Ни эшлисең син? Беләсең монда эшләргә ярамаган икәнлеген. Беләсең шушы акчаң син харам икәнлеген. Син ни эшлисең? Кемгә таянасың? Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә, әмеренә таянасыңмы син? Яисә син инде Менә шушы бит акча, анда бит бәхет, ул бит миңа хәерле дип шушы харам юл белән һаман тормышыңны алып барачаксыңмы? Монда кеше сынала, җәмәгать. Еш була торган хәлләр шулай ук, яшь кыз кияүгә чыгарга тели. Егет урыс, мөселман түгел. Инде мин аны яратам, шуның белән яшәсәм бәхетле булырмын дип уйлый. Хәтта никах ярамый, без беләбез. Киләләр мәчеткә, юк укымыйбыз. Ярар, никахсыз яшиләр. Яисә каяндыр яшерен рәвештә кемнедер алдалап, майлап никах укыйлар да, менә инде бәхетле булабыз дип яшиләр. Юк, җәмәгать, бәхет булмый, анда бернинди дә һәм хәерле тормыш булмый. Туганнар каядыр бәйрәмгә чакыра. Булсынмы, тыелган нидер. Ул бәйрәмдә хәмер эчемлекләр, харам ризыклар, тыелган нәрсәләр тыңлыйлар, теләсә нәрсә сөйлиләр. Ничек инде бармаска? Туганнар бит ул. Туганнар чакырды. Бармасам, туганнар араласы бозылыр. Инде тормышым зыянга, хәерсезлеккә тормышым бозылып китер дип әйтә. Ягъни карагыз, кеше ничек уйлый. Ул һаман нәтиҗәгә алга таба карый, ләкин белми нәрсә булачагын. Бу ул Аллаһ Тәгалә тыйды андый мәҗлесләргә барып катнашуны. Шуның турында кайгыртса, Аллаһ Тәгалә аңа хәерлесен кайтарачак. Киресенчә, ул уйлаганча булмаячак. Әйе, барырга теләк бар, тели, уйлый анда хәерлесе булыр дип, ләкин Аллаһ ризалыгы өчен калдыра шушы нәрсәне. Аллаһ аңа хәерлесен һичшиксез кайтарачак. Эштә еш шулай ук булалар, кичәләр, корпоративларында чакыралар. Нишләргә? Бармасам нәрсә эшләрләр? Әйе, эштән куырлармы, нәрсәме? Монда җәмәгать кайгырырга түгел. Аллаһ Тәгалә куйган кысаларга карарга кирәк. Балалар үсеп килә. Инде бәләгатькә якынлашалар. Кемдер һаман баласын иртәнге намазга уяныр, уятырга кызгана. Ничек инде уятым ди? Иртән мәктәпкә торасы бар, аннары мәктәптә ничек булыр ди? Йокласын инде, аның өчен хәерлерәк ди. Ничек инде аңа хәерлерәк булсын, намазны йоклап калып, шушы дөньяга игътибар бирү. Һичшиксез булмас. Мисаллар бик күп китерергә була. Гади юлда гына бара кеше. Нарушать итте. Зур нарушение, обгон в неположенном месте. 5000 штраф. Яисә лишение булырга да мөмкин, әгәр дә повторно. Инде ГАИ, инде кеше әйтә, әйдә, договоримся, ди. Әйдә, түлә менә, 5000 түгел, 5000 түләмисең, әйдә миңа гына бир, 2000. Или үзе менә шуны әйтә, әйдә, мин сиңа гына бирәм, ди, бер 2000. Һәм ул уйлый, менә шушы 2000 белән ул җиңде нәрсәнедер дип, сэкономил дип уйлый. Юк, Аллаһ Тәгалә ул синең акчаңны барыбер каяндыр алачак. Дин буенча син ришвәт бирергә, взятка бирергә Аллаһ Тәгалә тыйды. Ә монда кеше уйлый, менә бит әзрәк түлим дә, акчамны саклап калам дип. Юк, җәмәгать, акча сакланып калмый. Аллаһ Тәгалә икенче җирдән алачак. Һәм Аллаһ сакласын, тагы да зуррак кайгы белән төшергә мөмкин ул. Һәм моңа җәмәгать мисаллар бик күп китерергә мөмкин без тормышыбыздан. Ягъни бу мисалларның вә кагыйдәгә нәтиҗә буларак нәрсә әйтергә мөмкин без? Хакыйкый мөселман, Аллаһ Тәгаләгә ышанган кеше вә кыямәт көненә ышанган кеше, ул нәтиҗәгә карамый. Нәтиҗә белән өметләрен багламый, ул шушы нәтиҗәгә алып барган юлның дөрес булуын игътибарда тота. Барып җитәме ул нәтиҗәгә, юкмы, ансы аның эше түгел. Квартира аласы килә, рөхсәт ителгән юл белән, хәләл кәсеп белән, тигеннән бәлки бурычка алып, моннан бурычка алып, ул шушы нәтиҗәгә барырга омтыла. Ләкин барып җитәме, юкмы, квартира буламы, юкмы, аның өчен дә Аның өчен ул кайгырмый. Чөнки ансы Аллаһ Тәгаләнең әмере. Язган икән була, язмаган икән, нәрсә генә син тырышма, син аңа булдыра, булдыра алмаячаксың. Шуңа да җәмәгать бик еш таралган шулай ук инде сүзләр дә бар, мәсәлән, кешене гамәлгә этәрүче цель оправдывает средства дип әйтәләр. Ягъни синең нәтиҗә, максат синең кылган гамәлләреңә гамәлләреңә аклый дип әйтәләр. Юк, җәмәгать, бу безнең динебезгә бөтенләй туры килми. Бөтенләй туры килми. Безнең өстебездә барган юлыбыз Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә, кушканнарына туры килүе. Әгәр дә шик, кысадан, чиктән чыга икән, ул уже без, димәк, дөрес юлда түгел без, җәмәгать. Һәм бу хакыйкый мөмин мөселманнарның сыйфаты. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.